devam etamiz. Alda bizni Oktyabrsk shahari keta. Şirki meyitlari, shirin quloqlari butun huzurunda. Biz Tümenek avluna soңына килеп җиттек. Бу караңгыда эшләү авыррак, үзегез беләсез, тарих караңгылык яратмый. Шуңа күрә иртәгә безнең сәфәребез каяда булса юлга чыгудан түгел, җиң сызганып эшкә тотынудан башланачак. Һәм инде юлчы шушы Тümenek авылы тарихын барлауга керешәчәк. Tümenek, Башкортстанның Туймазы районында, Казаннан 411, Уфадан 175 километр ераклыкта урнашкан татар авылы. Ул шулай ук Ык буе авыллары рәтендә йөри. Туры юл салсаң, Ык белән Тüменекне нибары 10 гына километр ара айырып тора. Шуңа күрә аның тарихында без моңа кадәр булып узган Октябрьский тымытык җирлекләре кайтавазы да ишетелә. Мәсәлән, Тüменеккә нигез салучылар Казан дорогасы, Кыр-Елан һәм Байлар волости башкортлары булган. Авылда типтәрләр, шул исәптән татарлар да башкорт җирләренә күченеп утыру нәтиҗәсендә соңрак төпләнгәннәр дигән фикер яши. Хәтерләсәгез, мондый мәгълүматны без Тымытыкта да, хәзерге Октябрьский шәһәре эченә кереп калган Төрекмән авылы тарихында да күрдек инде. Тüменектә исә вазгыять башкачарак. Бу авыл тарихы яхшы өйрәнелгән. Шуңа да аның килеп чыгышына игътибар белән карау мөмкинлеге бар. Безгә ярдәмгә Кемнәр соң без Тüменек бабай дигән китап килер. Кичә шушы Тüменек тирәсенә килеп урнашкач һәм кулга Кемнәр соң без Тüменек бабай дигән китапны алгач, инде бүгенге съемкаларга әзерләнү максаты белән иң беренче яңалык һәм безне аптырашта калдырган хәл ул әлеге китапның авторы Илфак Шихапов булу. Мәрхүм Илфак абый 2013 елда bütün мәгълүматларны җыеп бетереп әлеге китапны бастырган. Аның инде бастырырга заказ бирүче кешесе һәм инде шушы китапны язуны, тарихны барлауны сораучы кешесе шушы Тüменек авылыныкы. Ул Фәнир абый Галимов, аның белән дә сөйләшеп узарбыз бүген. Китап бик кызыклы килеп чыккан. Илфак абый инде ул ким дигәндә бик уста журналист. Үзенең тарихи белеме булмаса да, китап бик югары профессиональ дәрәҗәдә язылган һәм ул коры фактлардан тора. Әлеге китапка кереш сүзендә дә ул бу авылда мин туып үсмәгәч, бу авылны төшләремдә туган ягым итеп күрмәгәч, миңа ничектер аның тарихын язу уңайсызрак булып тоелган иде ди. Ләкин бу күренешнең икенче уңай ягы бар. Мин әлеге авылның тарихын бары тик архивларда булган, табылган материалларга, дәлилләргә генә таянып язачакмын ди. Һәм шуннан да дәлилләргә, дөрес рәсми документларга бай китап килеп чыккан һәм әлбәттә ул инде Илфак абыйча язылган. Анда кызыклы әйберләр бик күп. Үзеннән артык фантазия үстәмәгән, әмма шул кадәрле мотор итеп китереп чыгарган шушы Тüменек авылында барган вакыйгаларны. Без бүгенге тапшыруыбызда әлеге үзекләргә аерым-аерым тукталып та узырбыз әле. Шулай булгач, сәфәребез бик кызыклы булырга ошый. Киттек. Әйткәнемчә, Тüменек авылы тарихы Кыр-Елан волостеннән башлана. Заманында Кыр-Елан волости җирләре Башкортстанның хәзерге Чакмагыш, Шаран, Илеш, Туймазы һәм Ярмәкәй районнары территориясен үз иченә алган. Рәсми чыганакларга күз салсак, әлеге җирләр Кыр-Елан башкортларына 16-17 гасырга караган патша грамоталары нигезендә бирелгәнлеге ачыклана. 17 гасыр ахыры, 18 гасыр башында биредә Тüменек Кудайметов Тüменек авылына нигез сала диелә. Барысы да аңлашыла кебек. Әмма 1552 елга кадәр Казан ханнары кул астында булган җирләргә башкортлар кайдан килгән икән соң?
Ни өчен Төмәнәк авылы бүгенге көндә чиста татар авылы буларак яшәп ята? Казан ханлыгы алынгач бу җирләргә хуҗа булган башкортлар кая киткән? Төмәнәк тарихында мондый сораулар шактыйга җыела. Biz kimler? Koyan kilgenbiz. Hem ata-babalarımız kim? Mana şundan başlangan iş bu. Biz indi İlfak Şigapov bilen bik köp arxivlarını izledik. Ufa, Orenburg, Kazan, Samara, Moskov arxivlarinden İlfak bik köp aktarındı. Hem mana şunda şuşunday uyga kildik biz. Hem indi şuşunday kitap meselesini getirip çıkarga degen uy tuğdu. Hem indi biz şunday dokumentga tap bulduk. Hem anda 1692 yılda bizden Төмәнәк бабай улақты еш болайында әлі ол жер бөліп беру қиягазына қол қоялар. Әмінде тарих беттерін ақтара тұрғаштан біздің яқларға Мензелі ағынан 6-7 ғайлә келіп отырған деп әйтерлік хақыбыз бар. 1692 Кәбисә елында Төмәнәк авылына нигез салына. Хәзерге күзлектән караганда 3 гасыр вакыт алай күп булып тоелмаса да, ул чор бөтенләй башка төрле яшәеш, көнкүреш чоры. Һәм хәзерге Төмәнәк авылына карап кына аның тарихын аңлатып бетерү һич мөмкин түгел. Бәхетебезгә каршы авылдан бер генә чакрым ераклыкта Бабай утары дип аталучы музей комплексы эшли. Биредә Төмәнәк авылына нигез салынган чорны үз күзләрем белән күрергә мөмкин. Моңа кадәр күп музейларда булуга карамастан, Бабай утары мине дә битараф калдырмады. Әгәр дә берәр кеше сезгә менә Төмәнәк авылы 17нче гасырда башланып киткән шул вакыттанга нигез салганнар дип әйтсәгез, сез нәрсә күз алдына китерер идегез икән? Килгән ниндидер бер төркем кеше урманда юан-юан агачларны аударып, бер дигән матур сап-сары буралар күтәреп куйган. Шуның белән гөрләтеп, картинка кебек татар авылы яшәп киткән дип күз алдына китерер идем шәхсән мин үзем дә. Ләкин тарихи чынбарлык бүтәнчәрәк шул. Һәм менә мондый музейлар аның барысында күрергә, өйрәнергә, тотып карарга, менеп карарга, эшләп карарга ярдәм итә. Бу чын мәгънәсендә юлда булган кешеләргә бу урыннан 100 чакрым ераклыкта булса да, обязательно татарча әйткәндә кирип чыгып күрергә кирәк. Хисләрне читкә куеп, музей экспонатларына күз салыйк. Беренчесе безне Төмәнәк бабай чорына алып кайтучы Читән йорт. Салам түбәле, эчке ягы кызыл балчык белән сыланган әлеге йортны якын тирәдәге авылларда табып кайткан иң борынгы экспонатлар белән тулыландырганнар. Алар барысы да 17нче гасырныкы түгел, әмма йортның эчке күренешен ярый суык байытып торалар. Беренче карашка бик үк ышанычлы булып тоелмаса да, биредә яшәү өчен иң кирәкле әйберләр бар. Үй түрендә сәке, ишек янындарак таш мич. Йорт янында шул чорына туры китереп каралтысы да төзелгән. Ул шулай ук Читәннән. Шунысы мөһим. Әлеге экспонатларны матурлык өчен генә дип хыялланып төзеп куймаганнар. Аларның булганлыгы фәнни әдәбиятта да теркәлгән, авыл халкының хәтерендә дә яхшы сакланган. Читән үйне үреп ясадык. Бу Читән үй элек безнең Җәйләү дигән бәләкәй авылыбыз бар иде. Минем карт әбиемнең авылы ул. Менә шунда без әбием янына менгәндә Чишмәгә суга бара торган идек. Шул Чишмәгә суга барганда борылмада гына бер бәләкәй генә үй тора торган иде. Ул Читәннән иде. Менә шушы Читән өйдә бәләкәй әбиебез яшәйдер. Без аның исемен дә белмәйбез. Без аны ничектер яратып бәләкәй әбкәй дип йөртә идек. Менә шуның өе Читәннән. Без беләбез, шушы вакытта бер ничәнчедер елларда Читән өйдә төзелгән. Үзебезнең авылларда бәләкәй чакта инде безнең Урал, Сазба, шушы Җәйләү дигән бәләкәй авылларыбыз бар иде. Шушы авылларда 4 почмаклы өйнең верандасы дибез, үй алды дибез бит инде, ул Читәннән була торган иде. Менә элек ул инде бүрәнәләр булмаганлыктан шул Читәннән үреп, чыбыклардан алып кайтып урманнан үрелеп ясалган өйләр. Менә без шушы гасырда шушындый өйләрдә яшәгәннәрен үзебез күреп, белеп, шуңа шушы өйне төзедек. Төмәнәк тарихының һәр сәхифәсе менә шундый дәлилле, ныклы нигезле. Шуңа күрә авылга башкортлар башлангыч биргән дигән фикерне дә документларга таянып тикшереп карау мөмкинлеге бар.
Әйткәнемчә, хәзер Төмәнәк авылы урнашкан җирләр 1552 елга кадәр Казан ханнары кул астында була. Элек Казан ханлыгында яшәгән халык руслар кулына күчкәч тә, әллә ни зур үзгәрешләр булмый. Морзалар морза булып кала, электән хәрби хезмәт белән бәйле татарлар йомышлы татарлар исемен ала. Ә менә ясак түләүче гади халык ясаклы татарлар дип атала башлый. Шушы ясаклы кешеләр беренчеләрдән булып яңа патшага баш сала. Аңардан я элекке үз җирләренә, я яңа буш җирләргә урнашырга хокук ала. Ягъни яңа администрация аларга жалованные грамоты дигән документлар тапшыра. Уфа өязендә буш җирләр күп булып, бу якларга әле русларның кулы җитмәгәнгә күрә, монда күченүчеләр дә күп була әлбәттә. Шунысы кызык, Казан өязендә ясаклы татар исеме белән теркәлгән халык бу яклардан җир алганда башкорт буларак языла. Мәсәлән, байлар волостенә нигез салучы Шәйх Дирбиш Миркамалов һәм аның балалары Казан өязе Җөри дорогасы Балташ авылында яшәгәндә ясаклы татар булып исәпләнәләр. Ә менә Ык, Сөн елгалары буеннан җирләр алгач, башкорт дип санала башлыйлар. Мондый мисалларда аларны дәлилләүче документларда теркәлгән Төмәнәк авылы тарихына. Илфах Шихапов әйткәнчә, аңлаган кешегә аңларлык. Монда һәр вакытта килгән татар типтер, менә шушындый язмалар тарих битендә аны мин язмаган, аны мин тарихтан укып әйтәм, чөнки һәм инде революция бетү белән безнең һәрбер переписта татар дигән һәрбер переписта безнең татар дигән мәгълүмат. Шулай булгач инде авылыбызга аны бүтән кеше генә үзгәртелми, мин генә үзгәртелмим. Шулай булып туганбыз Ходай Тәгалә каршында һәм шулай торып без Аллаһы бирсә Ходай каршына китәргә язсын үзебез булып. Чыннан да Төмәнәкнең тарихын эзлекле рәвештә гасырдан гасырга күчеп барып өйрәнү мөмкинлеге бар бүгенге көндә. Рәсәйдә үткәрелгән 10 ревизиянең Төмәнәккә караган 8-е бар тарихчылар кулында. Шулай итеп, Төмәнәк җирләре турында менә нинди фактлар билгеле. 1625-1640 елларда Төмәнәк урынындагы җирләрне хәзерге Татарстанның Балык Бистәсе районы Күгәрчен авылыннан килгән Ырыс бабай били. Ул ясаклы татар була. 1640 елдан башлап 1690 елларга кадәр бу җирләрнең хуҗасы булып Ырыс картның улы Кодай Мәмәт Ырысов тора. 1692 елда, әйткәнемчә, документларда беренче тапкыр Төмәнәк Кодай Мәмәтов исеме чагыла. Җирләрнең нәсел буенча күчеп килгәнлеге һәм әлеге нәселнең кайдан башланганы көн кебек ачык әлеге документларда. Төмәнәк бабайның уллары һәм оныклары да бу җирләрне күченеп килүчеләргә тапшыру белән көн күрәләр. Чыганаклар да Төмәнәк нәселенең авылның бердән-бер җир биләүчеләр икәнлеген күрсәтә. Алар беркайчан да Казан ягы белән араны үзмәгәннәр. Мәсәлән, 1720-1750 елларда Төмәнәккә хәзерге Минзәлә төбәгенең Балтай, Яңаберде һәм Камай авылларыннан яңа дулкын татарлар күчеп килгәнлеге билгеле. Бу чорда авыл янә бер күтәрелеш кичерә. Көн күрештә үзгәрә төшә. Бабай утарында авылның бу чор тарихын саман кирпечтән төзелгән йорт һәм яшь агачлардан эче сыланып эшләнгән каралты гәүдәләндерә. Авылны гыса да урман кисү һәркемгә дә рөхсәт ителми. Һәм ул күренеш бик озак еллар дәвам итә әле бу якларда. Ул инде билгеле, элек бит инде ул урманнарны бик нык саклаганнар. Урман агач бирү булмаган ул элек. Менә безнең әткәйләр, әнкәйләр әйтә торганнар иде. Безнең абыйларыбыз, 30 елга абыйларыбыз мәктәпкә киткәнче иртән караңгыда качып посып урманга агач менә чыбык-чабык кына алырга җибәргән балаларны каравылчылар тотып балталарын, кискән чыбыкларын, кыш көне чана икән, җәй көне арба икән, аларны алып калганнар. Урман нык сакланган. Шуннан да урман бирү, бүрәнә белән үтүзү бик сирәк булган. Аннан элек күз алдына әле бит әле мин аларны беләм. Үйләр безнең бүрәнәләр юан бүрәнәдән түгел, менә шушындый бәләкәй генә, нечкә генә бүрәнәләрдән ия. Аны бер бүрәнәне бер кеше күтәреп тә куеп була торган иде. Менә шуңа күрә элеке урманнарны бирмәү шушы читәннән, саманнан төзергә халыкны мәҗбүр иткәндер.
Төмәнәк авылы халкы бик тырыш һәм эшчән булган һәм үзенә кирәкле булган бар әйберне дә ул үзе җитештергән. 1840 елга караган бик кызыклы мәгълүматлар сакланып калган, рәсми документларга теркәлгән халәттә. Бу елда Төмәнәк авылында 95 йорт саналган. Авылда 365 ир-ат һәм 327 хатын-кыз яшәгән. Бу әлбәттә бала-чагаларны бергә кушып исәпләгәндә, авыл халкы асраган 215 баш ат, 315 баш мөгезле эретерлек, авылда 332 умарта саналган. Әлбәттә, бөтен кеше дә балкыртлары тоткан дигән сүз түгел. Бу шулай ук инде кемдәдер 20, кемдәдер 10 дигәндәй. Моннан тыш 200 баш сарык, 200 баш кәҗә булган. Авылда мәчет эшләгән һәм шулай ук 1840 елда Төмәнәк авылында 2 су тегермәне эшләгәне дә билгеле. Төмәнәк халкының тырышлыгы турында озак сөйләргә мөмкин. Революциягә кадәр биредә 3 мәчет эшләгән. Димәк, аларны алып барырлык мөмкинлеге булган мәхәлләнең. Авыл халкы чабата да үргән, арба, чаналар да саткан. Һөнәр булган җирдә сәүдә дә үрчәгән. Төмәнәкнең үзендә үк үзәк урамда атна сайын зурлап базар оештырыла торган булган. Әйткәнемчә, тырыш халык яши биредә. Моңа иманым камил. Чөнки бүгенге көндә 1000-нән артык кеше яшәгән Төмәнәк авылы төп 6 нәселдән башланып киткән. Аларның бабалары кебек тырыш булмый хәлләре юк. Бөтенесе диярлек бер үк кешеләргә барып тоташалар. Һәм шушы 6-7 гаилә бүгенге көнгә менә шул кадәр итеп таралганнар безнең нидә авылда. Алар бүгенге көндә 1250 ләп кеше яши. Шушы кайсы гына ала башлаганда, тарих битләрен актарганда, менә мин үзем актара башлагач хайран калдым. Чөнки хәтта үземнең күршедә үскән 2 гаиләне без бер вакытта уйламый идек, ул безнең туганнар дип. Авыл килеп чыкты, минем берсе 4 буын туган, берсе 5 буын туган. Мин инде Илфак достым табып берде 11 буынымны. Менә 4-нче, 5-нче буын булган күршедә генә торганнарны біз белмичә яшәгәнбез. Шулай булгач, тегендә барсаң, теге урамда да безнең туганнар, бу урамда да туганнар бар. Менә әле аны актарып бетелмәгән. 11 буын һәр берсендә бабыкайлар 2-шәр хатын булган. Ише аларда 10-15 бала булган. Шулай булгач, таралганнар һәм инде шушындый нәсел килеп чыга. Менә шуннан мин инде аңладым, без шушы авылның 6-7 гаилә килеп кура башлаган бабаларыбызның нәселләре дип әйтәсем килә. Шәҗәрәңне булдыру әлбәттә күркәм гамәл. Әмма телне әйләндереп әйтергә авыр булган исемнәргә карап утырып кына ни файдасың? Үткән буыннарның кем булганын, аларның горурланырлык һәм уялырлык гамәлләрен дә белергә тырышу зарур. Безнең дә кырын эшләребезне 7 буын оныкларыбыз белеп торачаган хәзер үк уйласак, шәҗәрәбез дә өзелмәс. Тормышыбыз да юньлерәк булыр минемчә. Төмәнәк тарихы шулай язылган да. Тапшыру башында Илфак абыйча язылган тарих диюем әнә шундый тормышчан хәлләр турында. Хәзерге заманда авылдагы берәр гаиләнең яки күршеләрнең милек буенча талаш ызгышлары чыга икән, иң беренче чиратта мондый сораулар авыл җирлегендә, безнеңчә әйтсәк, авыл советында карала. Ә менә элегрәк ничек булды икән соң? Шушы кемнәр соң без Төмәнәк бабай дигән китапта бу авылда 19-нчы гасыр ахырында булган аерылышу, милек бүлешү вакыйгаларда теркәлеп калган. Алар инде башка документлар арасында чыкканнар, күренгәннәр һәм авторлар аларны бу китапка кертергә булганнар. Бик яхшы адым, без моны укып башта рәхәтләнеп көлдек, аннан соң инде уйланып гыйбрәт алдык бу әйберләрдән. Моның гөнаһысы юктыр дип уйлыйбыз инде, чөнки күптәннән булган хәлләр. Һәм алар белән бераз сезне дә таныштырып узасы килә. 1890 ел, Төмәнәк авылы. Бу авылның имамы Мөхәммәд Сиддиқ Миңлишев дигән кеше үзенең улына зарланып хат рапорт яза диния нәзарәтенә. Моның улы беренче хатыны өстеннән икенче хатын алып, шушы икенче хатыны аның авыру булып, гел аңын югалта торган булып, бөтен акчасын шул икенче хатынына туздырып бетерә, беренче хатынын айырып җибәрә, талак әйтеп,
ләкин аңа аерылышы турында хат та язып бирмей һәм тиешле мәхәр акчаларын, калым акчаларын да түләмей. Әтисе имам кеше буларак, инде тәртипле кеше буларак, улын үгетләп тә карый, инде барып чыкмагач, менә диния нәзарәтенә мөрәҗәгать итәргә була. Әлбәттә, бу хәл ул заман өчен инде бик зур проблема булган. Инде аерылышу хәзер дә ул вакытта да күңелле әйбер түгел. Яшәеш шулай барган. Һәм бу хәлнең нәрсә белән биткәне кызганычка каршы билгеле түгел, ләкин Илфак абыйның бик кызыклы комментарии бар бу хакта. Ата үз улына каршы шундый хат язарлык булгач, аралары шактый бузылган булган күрәсең. Мулла малае Мөхәммәд Зарифның авыру булса да яшь кызга мәхәббәте нык төшкән булганга ошый дип язып куйган. Нишләтәсең? Тормыш җәмәгать. Шулай итеп, Төмәнәк авылы тарихы елмайтып та, моңсуландырып та, сокландырып та гыйбрәт бирә. Әйтсәң сүз дигәндәй, бабай утарында торучы 60-нчы еллар үрнәгендәге агач йорт та безнең өчен онытыла баручы тарих икән бит инде. Шул йортны үз күзләребез белән күрмәсәк, безнең әбиләрнең сүтелгән өйләре дә шундый иде бит әле дип кайчан уйланыр идек икән. Менә бу балчыкны инде без әле дә кулланабыз аны. Әле дә безнең инде сарайларыбыз бар бит, мал абзарларын сылаганда балчыкны ат тизәге белән күбрәк инде эшләйбез. Хәзер инде балчык кушабыз, үзле кызыл балчык булырга тиеш. Шуннан ат тизәге кушабыз. Хәзер инде яңара әзрәк опилка да кушып җибәрәбез, ярылмасын өчен. Менә шулай сылап, матур иттереп, бурлап, бүрәнәләрен сөртеп куйгач инде. Элек инде ул хәзер күп кеше инде сылауны бетерде. Профнастил белән, я булмаса инде агачтан матур иттереп, тышлап, лаклап, буяп куялар. Без элек менә шулай иттереп сылап, бурлап, менә бу элеккечә безнең яшәгән йортлар бу. Без 64нче елдан алып менә шушында өйдә яшәй башладык. Менә шулай иттереп һәр вакыт әнием инде минем бөтенләй сылауны яратмады. Шуңа күрә уртасын гына сылатып, бүрәнәләрне юдыртып куя торган иде. Менә шулай иттереп эшләдек. Төмәнәк авылы һәм аның тарихының көзгесе булган Бабай утары музее. Тарихта үз урыннарын тапкан, максатларын аңлаган бик сирәк урыннарның берсе. Һәм ул максат бик гади яңгырый. Үземнең 5 оныгым бар минем. Аларга сөйләп карыйсың, менә шушындый вакытларда безнең бабакайлар, шундый әбекәйләр, җирак бабалар шушындый йортларда яшәгәннәр дип. Алар аны аңлый алмый. Һәм инде һич шиксез шушы Бабай утарында үземнең авылның башланганнан алып бүгенгә кадәр булган тормышын чагылдырасы килде. Безнең балалар күреп калсыннар, белеп калсыннар. Алар шушындый татар балалары һәм инде шушы авылда аларның ерак бабалары, менә шушылай итеп яшәгәннәр, алар аны күреп, гыйбрәт алып, матур итеп тормышта яшәсеннәр, әмма ләкин үткән ата-бабаларның тормышын онытмасыннар дигән уй белән эшләнгән эш инде. Үзенчәлекле тарихны, үзенчәлекле шәхесләр күтәреп чыкса, менә шундый бай рухи мирас туа. Тарихлы авылларыбыз җитәрлек, ләкин ул тарихны белүчеләребез, аның белән горурланучыларыбыз күпме икән? Зөлфира апа кебек оештыручыларыбыз, Фәни Раби кебек бабайларыбыз тагын булырмы икән? Илфак Шиһапов кебек төпченүчән тарихчыларыбыз күп калдымы икән? Юлыбыз күрсәтер. Таңнарда зәңгәр күгем, мин тәңре йөзен күрдем, ташламадың бит дидем, рәхмәтле була белдем, тәңредән рөхсәтне алып, мин юлга чыгам бүген. Таңдагы моңга уралып, мин юлга чыгам бүген. Иңемә биштәрне салып, мин юлга чыгам бүген. Юлга кузгалдык. Без хәзер Кондра күл ягына таба барабыз.
Кандыра дигән авылның үзендәге тукталачакбыз бүген Алла бирсә. Түмәнәктә бер тәүлек буена кымыз гына эчеп яттык. Әле кымызның да нинди